Moyak редакциясы газетасына yazılarga girdim. Aznakayga ko'chgandan beri 84-yıldan beri bir yılda kalmışa gazetega yazılıp baram. Eğer gazete kelmey kalsa, nersedir yo'qotgan ko'rib. Çünkü Moyak gazetasında barlık rayonның яңалыклары, rayonda bo'lgan уңышлар, киләчәк планнар барысы да яктырылып килә. Сәламәтлеккә, халыкның сәламәтлеген кайгыртырга, Казаннан килә торган барлык врачларга язылулар, реклама номерлары, халыкка хезмәт итү предпринимательләрнең номерларын алырга була. Moyak gazetасы аркылы барлык районда, Азнакай шәһәрендә, Азнакай районында һәм Татарстанда булган яңалыкларны белергә була. Мин сезне райондашлар, үзебезнең шәһәр халкы газетага язылырга чакырам.